Hayırlı kеш, siz Müslüm телевидениесін қарайсыз. Эфирда бізде қонақта сәхифәсі. Жейге шыруға аяқ бастығы, жейінің өз рәхәті һәм өз мәшәқәті да бар. Шушы хоқта тірісірәгі жейге ішлер, жейге шыруға бұрышлар, планлар хақында біз район башлығы Альберт Робертұлы Хужин білән сөйләшірбіз. Hayırlı kеш, Альберт Робертович. Hayırlı kеш. Язның бір күні ел туйдырады халық, һәм бізде бүгінгі күнде язғы шешу бара, сөйләшу біздің шуннан башлыйк. Күп кенә хуҗалыклар бүген язғы шешуны инде төгәлләргә дә өлгерде дип әйтергә кирәк. Язғы шешу барышына нинди бәя бирерсез һәм быел мул уңыш алырга өмет нигез бармы? Шешу төгәлләнеп килә. Гомумән алганда безнең инде 86% шешу беткән. Инде бөртекләре килгәндә 96%. Гомумән 58,000 гектар 58,900 гектар безнең шешу мәйданы бар иде. Бүген көнгә 7,700 гектар гына калды. Ул бик күп түгел. Без инде көненә 3,5 гектар шешәбез. Шуңа инде булай тулайым караганда 2 көн ярым 3 көнлек безнең инде шешу мәйданы калды. Әзрәк сузылачак инде ул. Анда төп культуралар безнең әйтәм бит, арпа, анда борчак, солы, алар инде күптән шешелеп бетте. Хәзер инде 1000 гектар чамасы булай калып килә. Кукуруза безнең 2000 гектардан артык август Müslüm шешәсе бар. Шөгендерне инде намуслар безнең шешеп бетерделәр. Шуңа күрә әзрәк гомбагышыбыз бар, әзрәк рапс. Но инде менә бу көннәрдә бетербез дип көтеп торабыз инде. Айырмалы буларак былтыр инде без 28 апрельдә әле шешүгә чыккан гына булсак, яз чуть-чуть соңрак килгән иде. Быел инде без иртәрәк кирдек, 10 апрельдә инде без шешүгә керешеп, хәзер инде бетерүгә таба барабыз. Әле җирдә дым бар. Әлегә. Шуңа күрә инде бөтен шешкән әйберләр шытып чыга, матур гына инде күреп торабыз. Кырларның, шешүләрнең барышы белән танышырга безнең Рәис Рустам Нургалич та килеп китте. Ул да югары бәяләде безнең эшебезне. Темплар да әйбәт иде. Безнең инде бөтен төрле аграр чараларда кулланылды. Удобрение мәсәлән 97 килограмм тәэсир итүче мәддәдә без инде 1 гектарга тупладык. Бу югары күрсәткеч, республикада без 10лыкка керәбез бу күрсәткеч буенча. Шуңа да карамастан инде хәзер корылык, инде май бәйрәмнәрендә кемдер бакчада казангандыр, күргәнсездер, күпме су салсаң да җир җута гына. Шуңа күрә инде хәзер бөтенебездә яңгыр көтәбез. 1-2 әйбәт яңгыр булса, өметләр безнең бик әйбәт. Инде ал хуҗалыгына килгәндә былтыргы саннарга карасак, без былтыр республикада 8 урынга күтәрелдек рейтинг буенча, һәм инде республика буенча 6-нчы урын мөслимнәр алды. Бу инде бик югары күрсәткеч. Һәм инде бөртеклеләр үстерү буенча без 200 мең тоннадан артык икмәк җыеп алдык. Бу инде мин аны әйткәнем бар. Бу рекордлы урожай мөслим өчен. Бу хәлгә булганы югы Совет чорында да беркайчан да шуңа күрә былтыр инде без бөтен мөмкинлекләрне кулланып инде югары дәрәҗәгә җитешкәник. Быел да шулай булыр дип өметләр бар. Но инде кайбер Аллаһ Тәгаләнең без инде хәзер көтәбез. Яңгырлар инде Алла бирсә, яңгырлар да булыр. Бөтен әйбер әйбәт булыр дип ышанып калабыз. Терлек калкка елгәндә шулай безнең күрсәткечләр бик әйбәт. 71 тонна сөт савыз көненә. Былтыр бу күрсәткеч 22 тоннага кимерәк иде. Шуңа күрә бер үсеш белән барабыз. Сыерлар саны да арта безнең хуҗалыкларда. Шуңа күрә инде бөтенесе дә әйбәт. Бар шундый сораулар. Безнең сөт бәясе менә кимеп китте соңгарада, әйме. Халык, авыл совет җитәкчеләре инде безгә миңа килеп сорыйлар, ничегрәк бу инде республикада гына түгел, бөтен Россия буенча булган шундый хәл. Сөт продукциясе күп иттереп кертелгән. Без инде менә үзебезнең фаизы кооперативы булгач, безнең аның белән сөйләшү бар. Инде республикада карый әзрәк югарырак бәядән ала, литрын 20 сумга бүген көндә халыктан сөт җыя. Без инде сөйләшү бар, мөмкин булганча сөтнең бәясен төшермәскә. Без инде ышанабыз. Бәяләр күтәрелер. Һәм инде менә сөт мал тотучыларга инде бу тагын өстәмә акчашларга мөмкинлек бирер дип. Менә шул бәяләр дигәннән узган ел без рекордлы күләмдә икмәк җыеп алдык. Бүген инде ул икмәк урнаштырылып беттеме? Амбарлар яңа уңышны салырга бушадымы? Бу шулай ук инде авыр сорау дип әйтсәң була, әйме. Бүген көндә менә без август компаниясының җитәкчелеге белән сөйләштек. Әле 25 мең тонна икмәк, менә аларның теге рукава дип атала инде. Менә аны шунда саклана. Бүген көнгә хәтлек әкренләп сатып баралар.
Бәя төште бик каты бәя төште. Хәзер инде элек без 17,500-гә бер тоннасын сатсак, хәзер инде 7,500-га да ито бик сатып булмый. Но әйтәм бит, шуңа да карамастан безнең инде аграрийлар бөтенесе кирәк чаклы запчастларын вакытында алып, техникларын ремонтлап, орлыклар алып, удобрениялар алып, бөтенесенә дә инде мөмкинлек табып эшлиләр, Аллага шөкер. Инде бу вакытлыча авырлыкларны biz инде үткәреп җибәрбез дип ышанам. Җәенде ул төзелеш ремонт эшләре чыра. Менә быел Мөслимдә нинди төзелеш ремонт эшләре планлаштырыла? Без инде шул республика программалары нигезендә эшлибез бит. 27 программага безгә керергә мөмкинлек булды. Гомумән 636 миллион сумлык безгә инде инвестиция кертелде бу яктан. Шуның 336 миллионы юллар төзелешенә, калганы инде менә ниндидер ремонт эшләренә. Шуларның инде иң зурысы безнең Мизгел яшьләр үзәге. Анда безгә 96 миллион акча бүлеп бирелде. Без инде аның артыннан бик күп җирдек проектлар ясатып, экспертизалар ясатып, үзебез һәрбер бүлмәгә кереп чыгып, чөнки инде ул күптән элекке клубтан калган әйбер бит, аңа инде ремонт кирәк иде. Хәзер инде ул заманча ремонт ясала анда, эче дә бик матур җиһазлаштырылачак, анда инде яшьләргә җыелып, ниндидер үзләренең проектларын алып барырга, звукозаписына хәтлек булачак инде анда байтак кына бүлмәләр, отопление системасы алыштырылды, тәрәзәләр алыштырылды, идәннәр яңадан заливация итеп, бик матур әйбәт ремонт бара. Быел инде без аны төгәлләячәкбез. Тагын бер зур эшләрнең берсе безнең инде үзебезнең урман иле лагере. Анда шулай 124 миллион акча бирделәр безгә. Инде күптән көтелеп алган ремонт быел инде финанслау ачылды. Балалар ярышка киләләр, ниндидер башка төрле милләр бик андый сораучылар бар. Сездә кунырга урын булса, без килерлек дип. Жылтыла, то есть инде түбәләр алыштырма, шулай тәрәзәләр, бөтен әйберләр, отопление кертелгән. Бик матур ремонт була. Инде бу икенче елга икенче төрле иттереп уйнап, икенче төрле матур кыяфәт белән безнең балаларыбызны лагерьгә каршы алар дип көтеп торабыз. Вакытлы программалар күп, юллар, тротуарлар салыначак. Каядыр инде менә мәктәпләрдә ашыктырган урыннар ремонт ясалачак. ФАП төзелә безнең авыл советы менә Михайловкада авыл советы бинасы яңадан салына. Алар инде тоже шул планлы рәвештә алып барабыз. Тагын бер инде карап торган зур әйбербез безнең, без инде аны телевидениедә күрсәткәнник, социаль челтәрләрдә дә әйткәнник. Безнең менә бу башнябыз Мөслимнең узак еллар инде ул эшләгән, хезмәт күрсәткән безнең халкыбызга. Инде ул тишелеп, әзрәк шундай тишкәләнеп итеп нием беткән инде. Ул любой вакытта инде эштән чыгарылган. Шуңа күрә без быел бергәләшеп җыелган үзара салым акчасына анда зур ремонт үткәргә сөйләштек. Без инде аны җәйкене башкарып чыгачакбыз. 5 миллион чамасы анда акча китәчәк. Инде безнең башнябыз өр-яңа башнясының булачак. Бөтен аның трубалары, ниләре бөтен җирдә өр-яңадан алыштырылып, матур итеп таркырлардан яктырткычлыклар да куелачак. Ул инде безнең ярактан күренеп тора торган, үзебезнең горурлана торган бер башнябызга әйләнер. Иң мөһиме инде без аны килеп куйгач, безнең инде Мөслимдә су үзлексез булачак дип ышанып калабыз. Башняга ремонт барган вакытта су бирү туктатылмаячакмы? Давлениены тигезләп тора торган оборудование куеп, инде чишмәдән килгән суны турыга системага көтә торган итеп килебез. Су өзелмәеп мине шандырдылар. Без инде шулай дип үмитләнәбез, чөнки ай буе сусыз җәйкене бер көндә тора алмый. Бошылмагыз, халыкта су булачак дип миңа шандырдылар, һәм шулай булыр дип инде без өметләнеп көтеп торабыз. Альберто Җәйгешевдә гадәттә районда юл төзелешенә, юл ремонтына да зур игътибар бирелә. Быел бу юнәлештә нинди эшләр башкарылачак? Инде алда итеп кителгәнчә безнең 336 миллион акча бүленеп бирелде. Безнең инде берничә якта башланган, ремонт башланган юлларыбыз ремонтланачаклар. Бу инде район күләмендә бик күп түгел, сүз дә юк. Һәм инде безнең язгы вакытта бик күп сорау да керде халыктан. Монда юл кирәк, монда юл кирәк дип. Менә мисал өчен 69 километр кына асфальтлы юл, 139 километр юлның шуның яртысы ул гравилы юллар. Аны инде бөтенебездә беләбез. Инде ул проблемалы безнең менә Баланладан нигә чыкканда, Михайловкага чыкканда анда бик юл бозылып тәйме.
Безнең Смыловкада сорыйлар инде. Безнең Метрей авыл халкы асфальт кертегезләр дип сорый. Исәнсев Шишмә яклары безнең инде шулай төрле шундый сораулар белән мөрәҗәгать итә. Бик күп инде, бик күп. Республика юллары. Алар инде безнең район акчасына ремонтлап булмый. Аны акчасы җитмәячәктер. Но ничек кенә булмасын, без инде менә Рустам Нургалич белән дә сөйләштек, приемга керәмиләңә дип, аңа махсус программа төзелмичә булмый. Аның буенча сөйләшергә кирәк, чөнки инде ул юлларны безнең көч белән генә тәртипкә салып булмый. Ләкин дә шуңа да карамастан без үз эшебезне эшлибез. Бик былтыр бит инде безнең менә Рустам Нургаличка без хат язып, дүрт урамыбызны асфальттан түши алдык. Аллаһка шөкер 80 миллион акча бирделәр. Без аны халык инде бик зур рәхмәт әйттеләр. Без инде бу программаны дәвам итәргә дип үзебезнең акчалар табып, берәр җая килеп чыгара дип өметләнеп ясаган ик проект ясадык, экспертиза үттек тә ул кыягызлар безнең папкада әзерләнеп тора ди. Һәм инде вакыты җиткәч, кемнең шундый проекты бар, без инде мөмкинлек бар программага кертергә дип, федеральный программага жилье дигән программага кердек без. Москваларга барып, ул программаны яклап, без инде бу программага кердек. Быел безгә 47 миллион сум акча бирделәр. Мөслимнең тагын дүрт урамына асфальт кертәбез алда берсе. Һәм инде бу алгарак чабу булыр, но без инде үмитләнәбез тагын әзрәк акча бирмәсләр микән быел, 9 урамны быел асфальт белән түшәп булмас микән дип. Буларга тиеш, шундый өметләребез бар. Инде менә күптән көтеп алган урамнарда инде безнең ул Яңарыш районында һәм инде аэропорт янында безнең инде юллар салыначак. Халык әйтер Метрей халкы да әйтергә, может, башкалар мөслим нәрсә инде безгә кирәк дип, но менә кайда мөмкинлек бар, шунда керергә тырышабыз. Бу инде мен теге менә бөтен мөмкинлекләр белән дә кулланырга тырыш, пока менә шундый бер җиңүбез бар. Башка инде әкренләп башка яклардан да, башка юнәлешләрдә дә без бу эшне дәвам иттербез дип инде ышандырып каласым килә. Юллар турында сүз чыккан икән, инде безнең социаль челтәрләрдә халыктан кергән соравыбыз бар. Безнең балалар, районда яшәүче балалар төрле республика күләм ярышларда еш катнаша. Менә бу уңайдан ата-аналардан килгән сорау республика күләм ярышларга барганда балаларны транспорт белән тәэмин итү мәсьәләсе. Ул бик резонансный булды ул. Без инде республика күләм ярышларга автобусны булай да бирәдек. Менә алар барганнар инде без инде йөзүчеләр турында сөйләсәк, 18 ярышның 9-ына без биргәнбез транспорт республика күләм булганына, 9-ына инде әтиәниләр үз кешеләре белән алып барганнар. Без инде алар белән күрештек, аңлаштык, чөнки атна сайын гел йөзүчеләргә генә без транспорт тоже бүлеп бирә алмыйбыз, әйме? Без бит инде госучреждение теге ни түгел, бизнестан түгел, шуңа күрә безнең бюджетка ул каралган, әйтик 600 мең каралган булса, менә ул 600 меңне без ел буе тотарга тиеш. Анда көрәшчеләр дә керә, волейболчылар да керә, хоккейчылар да керә. Шулай бит инде һәм башка төрле спорт белән футболчылар да, һәм инде йөзүчеләр дә шунда ук керә. Без берничек тә йөзүчеләрне кимсетмибез. Әйтәм бит, тагын бер тапкыр күрешеп аңлаштык. Менә соңгы атналарда гына инде алар ярышларда катнаштылар. Алар бик әйбәт безнең күрсәткечләр алып кайталар, җиңеп кайталар. Без алар белән горурланабыз. Һәм инде менә шулай бергә аңлашып эшләрбез. Инде аңлашып эшләгәндә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Һәрберсенә менә шундый республика күләм чараларга бирергә тырышабыз. Бюджетка ничек каралган, шулай итеп бүлеп инде сөйләшеп, киңәшеп, аңлашып. Монда аларның сорау күтәрүнең бернидә ни юк. Ничек дип әйтергә инде, без аңа каршы түгел. Сорауны күтәрергә кирәк, аралашырга кирәк, но инде без инде миңа килеп әйтсәләр дә буладыр, җитәкчеләргә килеп әйтсәләр дә буладыр, но инде республика күләм чаралар безнең мөслимдә дә үтә, һәм мөслимнәр инде моңа өйрәнде, матур бер традиция дип кабул итә. Быел районыбызда нинди зур чаралар, нинди масштаблы чаралар үткәрү планлаштырыла? Бик матур чаралар үткәрдек. Былтыр инде горурланып әйтерлек әйберләр булды, әйме? Быел да без теге район күләм генә була инде, әйме? Республика күләм, федераль күләмдә чараларда үтер дип өметләнәбез. Башланып китер инде ул безнең парад отличниковта, әйме? Әйбәт укыган, спорт ярышларында җиңүләр алган укучыларны, аларның укытучыларын инде без мактап, аларга ниндидер теге бүләкләр биреп шулай итеп үткәрәбез бит инде май азагында. Быел да шулай бик матур итеп концертный программалар белән, ниләр белән без аны үткәрәбез дип шунысын көтеп торабыз.
Андан соң инде безнең менә яңа чара яшьләр үзәге белән без бергәләп быел грант тоттык яшьләр министрлыгыннан һәм без инде үткәрәчәкбез икрок дигән чара. Бу инде менә именно мәктәптә укучы балалар өчен тегән инде зурлар түгел, мәктәптә укучы балалар арасында рок фестиваль. Монда инде хәзер 15ләп команда киләбез дип торалар. Казаннан безнең 5 команда киләбез диделәр. Менә әле кичә генә чыктылар Туймазыдан. Бездә килерик дип инде бу республиканский гына түгел, уже федеральный проектка әйләнеп бара. Зәйләр, Ютазы, каяндыр тагын беренче районнан чыктылар инде. Чөнки бу юнәлештә алар ничектер үзләренә генә уйныйлар, может быть, елга 1-2 тапкыр чыгыш ясыйлардыр, әйме, һәм аларның бит инде күрсәтәсе килә, башкаларны күрәсе килә, ничек булган бу инде. Шуңа күрә алар өчен һәм безнең яшьләребез өчен кызыклы чара булыр дип уйлыйбыз. Шуңа күрә инде 3 июньдә без моны матур иттереп бу чараны үткәреп җибәрәбез дип инде. Июль урталарында безнең шулай ук август компаниясының федераль проект День поле август дип атала инде. Монда инде шулай ук безнең бөтен Россиядән килеп, яңа технологияларны өйрәнеп, менә авыл хуҗалыгында былтыр үзенчәлек дә бер елы бит инде быел менә ул үзенчәлекләр булып килә. Нинди яңа чаралар бар, ничек иттереп, нинди культураларны чәчәргә кирәк, аның экономикасын ничек бөтенләй берне инде өстәлгә куеп сөйләшербез. Былтырда инде безнең Самарадан, Удмуртиядан, Чувашиядан, бөтен үзебезнең кырыйдан килеп, Алтайдан хәтта килделәр. Мондагы инде нене опытны, тәҗрибәне өйрәнергә. Һәм инде быел да шулай көтеләчәк. Инде былтыр без бик матур концерт белән азактан тәмамлаган идек. Безнең инде анда 7 меңләп кеше җыелган иде. Быел да шундый берәр матур концерт оештырабыз дибез. Инде халык та безнең август компаниясының инде мөмкинлекләрен күрер. Ну инде казымәсе инде безнең ул президентның программасына керде. Ул хәзер бөтен районда да үтәчәк. Финал инде безнең Мөслимдә булачак. Без инде аны үзебезнең конкурс иттереп, шулай иттереп үзебезнең фестиваль иттереп кертеп калдырдык Татар конгрессына. Шуңа күрә бөтен районнар, ул шулай ук монда бөтен төбәкләрдән, Оренбургтан, Башкириядән һәм Екатеринбургтан хәтта киләчәкләр инде ул Казымәс фестиваленә. Шулай ук инде безнең балаларыбызга татарча әйтеп сөйләшеп, менә шул үзебезнең тамырларны искә төшерергә бер матур чара булачак. Альберт Робертович, бу көннәрдә тагын бер зур, мөһим чара үтә, ул Җиңү көне. Җиңү көнен бәйрәм итәчәк без 9 майда. Быел бәйрәм нинди форматта узачак? Чөнки үлемсез полк быел булмый дигән фикерләрне дә ишетергә туры килә. Синдә ничек үтәчәк? Шулай ук елдагыча без аны бик зур иттереп үткәрәчәкбез. Ул инде безнең көтеп алган бәйрәмебез, чөнки без инде аны онтырга бернинди безнең хокукыбыз юк, әйме. Шуңа күрә бөтен авылларда, бөтен җирдә бу инде бөтен ветераннарны, тылда хезмәт иткән бөтен кешеләрнең хәлләрен белеп, аларга кунакларга биреп, инде күчтәнәчләр килде, аларны без инде тараттык. Салиха янына да кирип чыгачакбыз. Аңа да сюрпризлар әзерләдек. Һәм инде 9 көнне 9да безнең башлана веноклар куябыз инде стеллага. Ай буе, ай гына буе түгел, ай ярымнан артык инде без җыештырдык. Үзебезнең Җиңү паркын, әйме, Рушад Җәдәчкә бик зур рәхмәт. Ул җитәкчелек итте. Әзерләндек. Матур әзерлек концертный программасы да булачак аның. Һәм инде быел үзенчәлекле буларак инде без анда СВОда катнашкан җегетләребезне дә, то есть ветераннарыбызны Афган сугышында катнашкан, Чечняда катнашкан җегетләребезне һәм инде СВОда катнашкан җегетләребез отпускага яки ничек кайткан булса, без инде аларны да чакырабыз. Инде без теге парад белән җыйячакбыз. Ул да бик матур булат инде. Шарлар белән, матур итеп шундый плакатлар белән элекчә матур итеп үткәрәбез. Инде үлемсез полк турында килгәндә, ул үткәрелмәй түгел, ул үзенчәлекле итеп үткәрелә. Инде ул күбрәк сакчылык өчен шулай итеп эшләнгән. Махсус хәрби операция дигәннән Альберт Робертович, безнең мобилизован егетләр белән элемтәгез бармы? Алар белән аралашу мөмкинлеге бармы? Аралашып торасыз? Безнең бит инде ничек дип әйтергә, бөтен малайларны да, бөтен җегетләребезне дә безнең берләштереп, аларның бер базалары бар. Мин инде төгәл санын беләм, но әйтмәм инде монда. Аңлашыла нәрсә өчен күп үзенең көчен куйды Рузар Мингазов, без аның белән бергәләп, җегетләрне барлап торабыз, аларның ниләре бар,
группалары бар, алар анда үзләренең хәлләрен язып торалар. Менә күптән түгел генә безнең егетләрнең окопларына инде минут төшеп, анда инде шарлар, инде бәхеткә каршы безнең беркем дә зыян күрмәгән, но инде ниндидер анда кастрюль тишелгән дип менә шундый инде алар иткәннәр. Без бергәләп нәрсәләр җыябыз, нәрсәләр аларга җибәреп торабыз. Һәрвакыт үзгәреп тора инде ул. Башта инде ашамлыклар җибәргән булса, хәзер инде ашамлыклар да бөтенләй бер җитә диләр. Үткәндә дә без инде әнә җибәргән тепловизор дип аталган җегетләргә бу юлда тепловизор сатып алып, 140 меңне кесәләр үзәгә тапшырдык. Ул инде сораган кешегә барып аны тапшырып кайтты. Нәрсәгә насрамый, ничек кенә безнең инде эшмәкәрләребез дә, гади халыкта инде алар һәрвакыт ярдәмгә килергә әзер булып торалар. Һәм инде бу егетләребез безнең ятим түгел дип әйтим инде, без алар белән инде менә шулай элемтәдә аларга ярдәмләшеп аралашып торабыз. Бу арада отпускка кайттылар. Отпускка кайтып без инде алар централизованный Казанга автобусына кайттылар. Без машина җибәреп Казаннан аларны монда алып кайттык. Һәм инде менә кичә егетләребезне озатып куйдык. Менә бер шундый матур чара үткәрдек. Рәхмәт әйтәсем килә шулай ирек Шакирәнешкә һәм Адишинга. Алар Шишмәдә матур иттереп инде шундый бәйрәмнәр белән, концерт номерлары белән шундый чара үткәрделәр. Неформальная обстановка дигән юр бар. Гади обстановкада сөйләшеп, хәлләр белешеп дигәндәй шулай итеп аралаштык. Ул инде үзенең эшмәкәрләр белән, дуслары белән җыелып алган Нива машинасын бүләк итте җегетләргә. Аннан соң инде бөтен район белән без ясаган идек. Ул алып кайтты да безгә ниләрне сеткаларны, маскировочный сеткалар без инде ясадык. Балагасы бик җайлы бер түгел икән, чөнки һәрбер нигә кертергә кирәк, аңа материал да күп кирәк икән, вак эш. Ләкин инде Ирек Шакирәш минем ясым килә, безнең райондашларга шундый бер бирәсем килә дигәч, монда инде мәктәпләр дә кушылды, монда яшьләр үзәге дә кушылды, монда инде безнең пенсионерларыбыз да килеп, өлкән безнең райондашларыбыз да килеп, уртак көч белән менә шул маскировочный сетларны без ясап, инде матур иттереп егетләргә тапшырдык. Инде аларны инде менә илтеп тапшырырга тиешләр тиз арада. Шуңа күрә без берләштек, бөтен кешенең ярдәмен сизәбез һәм инде шулай булганда гына ниндидер менә эшлисе килә, шулай бит инде бергәдән булганда синең эшләгәнең күреп торганда егетләребез дә үзләрен әйтәм бит ятим иттереп тыймыйлардыр һәм без дә инде менә мин дә үзем андый ярдәмне күргәч гел эшлисе килеп тора, ниндидер әйбәт эшләр эшлисе килеп тора. Эшләребез дә матур, бәйрәмнәребез дә матур, ялда итәбез. Киләчәктә дә шулай халкыбызның бердәнлегенә сокланып яшәргә язсын. Сезгә эшегездә уңышлар телибез, Альберт Робертович. Бүгенге кунагыбыз район башлыгы Альберт Робертов Хуҗин булды. Очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.